Татарстан Республикасы премьер-министрі Алексей Песошин имзалаган карар негізінде 20 апрельден Татарстанда шештарашханалар эшли башлады. Тик шештарашлар махсус санитар норма таләпләрен үтәргә тиеш. Битлек перчаткаларны шештарашлар электә куллана иде. Хәзер бу мәҗбүри шарт. Дезинфекциялау инде безнең булай да көн сайын бара. Безнең инде менә бу настенный бактерицидный облучатель дип атала. Ул клиентлар монда да кушыла торган, без аны кушып алабыз. Ул бөтен бүлмәне обеззараживать итеп ала 40 кешедән соң. Шештарашханада клиентлар арасындагы ара метр ярымнан да ким булмаска тиеш. Клиентларга кулларын дезинфекциялау өчен антисептиклар тәкъдим итүдә мөһим шартларның берсе. Клиентларыбыз инде шушы маскадан килергә тиеш булар һәм инде менә безнең килгән кешеләргә шушы хезмәтне күрсәткәндә бар санитар таләпләр үтәргә тиеш. Дезинфекция үткәрергә тиеш. Бинаны көненә берничә тапкыр дезинфекция чараларын кулланып юу. Клиентлардан соң җилләтү шарт. Салкын тию билгеләре күзәтелгән шештарашлар эш урынына кертелми. Самоизоляция вакытында инде клиентлар бик күп шалтыраттылар, бик бер шылыштылар инде. Хәзер инде шалтыратып язылалар, бик сөенәләр. Һәрбер инде хатын-кызда иратта мотор йөрис килә, хәзер халык өйрәнде моторлыкка. 20 апрельдән гамәлгә кергән тагын бер таләп. Җәмәгать транспортында йөргәндә һәм кибетләргә чыкканда битлекләр кию мәҗбүри дип куелды. Әлегә мөслим кибетләренең һәрберсендә дә әлеге таләп үтәлә дип әйтеп булмый. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.